Hayırlı kistindap. Please, who is absent? Деп башланып кете турган инглиз тили дәрестәре мәктәптә укыганда. Ярай дуттар дип әйтеп куям, атактан каттакандар байлайтыр хәгәр. Бүгенге сыгышымды проституткалардан халык макалы тормыш дигән мөдәрмән башлап китериләр. Була мен армияга барып беләккәнсе, бу макалның мәгънәсен төшенмәгән идем. Бактия мен уга дигән бөтенләй тормышның үтенә тиеп яшәгәнмен икән. Армияга барып беләккәсендә тормыш мине иң беренче булып старший лейтенант Яшкин кыяфәтендә каршы алды. Мен каршыма килеп баттылар, "Чо Султанов, алданма, арттанмы?" ди. Мен каушап кеттем, "Товарищ старший лейтенант." Мен алдан йөрергә яратмайм, димдә, стройдан артына барып тордым. Менә хәзер армияның атмосфераһын саккана күз алдына китерүсен әйтүдәм. Унда һөйләмдә өтүп калган күк һәрбер һүз араһына бүгүне һүз тоттыралар. Белә, әгәр микән юк микән ондай һүздә. Буна армияда булган сакта мине яратып йөргән бер кызга мин бүген Чукокта булдым дигәнем. Ул минем менә бер анда һөйләшмәй йөренде. Онан аңлашырга туры килде. Армейский лексиконда Чукок һүзе, армейский буфет я болмаха кафе икән даматка. Будын айтып әйткәндә, чрезвычайная индивидуальная помощь оголодавшемуся курсанту атала. Шулай армияда кызык та кызганыч та ул. Мына уйлап караһаң, 1 ел буе кызарман йокламайһың. Мен инде кызар 1 ел буе просто йокламайһың. Бер көн шулай ярбылар үзенекен эшләне, булган дурдымга түзмәнем. Елап өләсәймә зван. Өләсәйм әйтәм. Тормыш дигәндәр дөрет булган икән дә баһат. Кыйын бит калайтайым тием. Уй балакаем нык бу. Инештән елга юл ала, тормышым бунда кайдан башланып киткәнен онытма дине. Һәм трубканы ташлады. Ләһәргә хезмәтемнең төп бүлеше турында һөйләп үтәм. Буны атом бомбасы арган ябык каланың сиктәрен хакланак. Ләһәр күз алдына китерһәм өчен Башкортстандагы Межгорье калаһы. Шул калага кешеләрдә пропускларын тикшереп, индереп, машиналарын карап сыгара торган. Ул кешеләр безне яллап ашарга, тартырга берип китә торганнарны. Ашыл кешеләрне капка аша индереп сыгарып торды. Шул Аллаһның исемен әйтәм, менә эргәнән матур гына кызлар үтеп китә. Ну матур булмагандар да үтеп китә. Шлагбаум бер күтәрелеп, бер төшә торган. Башкортстанда армияда Башкортстан турында Башкириевада вернан сыгып хагымта йөргән кешеләр еш сорай. Здорово, здравия желаю. Чё, откуда? С Башкирии. Это, Башкириевада, да? А кая бродера? А чё за границей? А чё не у себя служишь ты, да? Икенселәре, Башкирия это страна или город деп сорайдар? Мен әйтәм, юк, материк. А я и не матерюсь ты. Шундай экземплярдар байтак армияла. Хезмәтеңнең уртаһына мин үзеңдә шундай экземпляр булып китәһең диде үзләр. Шулай яйлап бер ел үтеп тә китте, кайтырма бер ай кире вакыт калгас, мине командир үзенә сакыра. Султанов, бәлки бездә контракт менән калырһың. Мен әйтәм, юк, товарищ капитан. Алмайым дим. А чё, гражданкала нимә эшләйһең ди? Унда эш юк. Зарплата түләмәйдәр ди. Мен әйтәм, юк, мин кайтып лучше КВН уйнайм. Да какой из тебя КВНчик, Султанов? Ты же такой тихий. Как из тебя КВНчик, как из меня балерина ты, хайван. Әлбәттә бу хәбәр минең йөрәгемә үтеп инде. Яным кыеп, нимә әйтергә белмәм дә. Тихо мөмкин еңмештәр водится, динем дә сыгып киттем. Аслын әйткәндә дуслар, армияда кыенлыктар ул тормыш юлының бары тик сынагы мәктәбе генә. Шуңа нык булайык, бирешмәйек, телебезне, мәдәниятебезне күтәрәйек. Безнең турында Башкириевада йөргән түгел, Башкортстан, Гөлбистан турында ярдәм сыгып хагымта йөртәләр. Рәхмәт.